Ила 8 yaşlık bala yılый, isi yaşlar tuğu ul yarsый, дружниклар юаталар аны, үксе ул yılый. Күз яшына тилеп сөйлей бала, ябыз дошманнарның килүен, әллә кемне эзләп ашыга-ашыга авыл буйлап тентеп йөрүен. Йырткыч офицерлар әткәемне күкрәгенә терәп аттылар. Әнкәем дә үлде, иртә ята, аны кылыч белән чаптылар. 2 яшьлек бер энем бар иде, аны чәнчеп үтереп киттеләр. Ә мин калдым үлән арасында, мине генә күрми үттеләр. Ә сез куып килдегезме? Нигә соңга калып килдегез? Мин дә сезнең белән бергә барам, сез миңа да мылтык бирегез. Бетте.